Шулай ук илнең оборона сәнәгать секторы ягыннан да ярдәм күрсәтү кирәк. Бу турыда Владимир Путин үз мөрәҗәгатендә ассызыклады. Предприятиеләр барлык кирәкле ярдәмне алачак, алар инде беренче номерлы әзерлек стадиясында. Моңа хәбәрчебез дә инанып кайтты. Балалайка ясау өчен 1 минуттан артык вакыт кирәк. Әнә шундый музыкализм белән махсус эшләнмәнең бер өлешен атаганнар. Эш өзлексез предприятие барлык корал төрләренә дары эшләнмәләре ясый. Перед Казанским пороховым заводом стоит основная задача увеличения производства нашей продукции. Казан дары заводына продукция җитештерүне арттыру бурычы куелган. Бу юнәлештә графиклы эш башкарыла. Без бурычны үтәргә әзер. Бурычларны вакытында үтәү һәм җитештерү күләмен арттыру. Владимир Путин регионнарга һәм илнең хәрби предприятие җитәкчеләренә әнә шундый йөкләмә бирде. Хәзер Татарстанда 25 оборона сәнәгать комплексы оешмасы урнашкан. Махсус операция башлану белән алар көчәйтелгән эш режимына күчте. Сейчас на многих предприятиях уже заказ увеличен в 10 раз. Для этого Министерством промышленности проводится подготовка и кадров, и дополнительное финансирование, и обеспечение новой рабочей силы общежитиями и дополнительными мощностями. Республиканың оборона сәнәгать комплексы һәр вакыт ил иминлеге сагында иде. Бөек ватан сугышында да шулай булган. Барлык заводлар да хәрби режимга күчерелгәч тәүлек буе эшләде. Нәкъ шул фидакар хезмәте өчен Казан хезмәт батырлыгы шәһәре статусын алды. Казан бүген дә үз бурычын намус белән башкара. Вертолет заводында хәрби Ми-38Т очкычлары ясалса, авиация заводында хәрби сугышчан самолет җыялар. Ә былтыр яңартылган Ту-160М җитештерелә башлады. Республика предприятиеләрендә җитештерү күләмен арттыру, хезмәткәрләр санында арттыруны таләп итә. Хәзер Татарстан хөкүмәте заводларга өстәмә эшче көчләр җәлеп итү мәсьәләсен хәл итә. Аларга югары хезмәт хакы, тулай торак һәм мобилизация вакытында хәрби хезмәткә чакырылудан кичектерелү вәгъдә ителә. Мөршидә Җиһан, Фирүзә Насырова, Альберт Сафиуллин, Татарстан яңалыклары.